Салават, İştem güzel. biz dürüst barabız mıkan? Әйе, дөрес. 3 сағаттан соң біз орында боларбыз деп ойлаймын. Сос. Biz 79 kvadratda. 79-da. Meteor, min kometa. Салават, сен маған біздің экспедицияға iştiraklı рәвештә эләккәнлегеңне аңлыйсыңдыр. Очраклы рәвештә. Беренчедән очраклар булмый, икенчедән мин дә синең кебек güzel сайлап алуздым. Монда ниндидер хата бар. Biz bir-biribizгә туры килмибез бит. Озак вакытлы экспедицияларга туры килгән парларны гына алалар. İhtibar, meteorit куркынышы. İhtibar, meteorit куркынышы. Ярый güzel. Хәрәкәт итәргә вакыт. Аннан ял итәчәкбез. Мөгаен тиздән барып та җитербез. Син я бик артык кыю кеше, я бик Я бик куркакмы? үзең беләсең. Без Гүзәл белән бергә Казан космос университетында укыдык. Ул миннән бер курска алда иде. Гүзәлне дәресләрдән соң кичәләрдә яки клубларда очратып булмады. Бу матур кызны китапханәләрдә генә табып була иде. Менә шунда мин аңа гашыйк булдым. Мәңгегә. Әмма аның янына килергә һәм танышырга мин курыктым. Салават, кара монда, бу бит Карпилюс макулатус. син кая моны беләсең? Мин астробиолог дәресләрендә кемнең күз йомганын да беләм. Мин бик тирән уй фикерләрдә идем. Хәзер дә уйланырга вакыт. Күрәсең, монда тагын кемдер бар. Сезгә сәлам социаль группадашыгы шалтырата. Сезгә сәлам социаль группадашыгы шалтырата. Гүзәл, мин сезгә күптән инде бер нәрсә әйтергә телим. Шулай ук бик күптәннәнмени? Ие, күптән. Тыңлыйм. Күккә баскыч терәп менәрмен мин. Айны ваклап йолдыз ясармын мин, әгәр төпсез күзләреңә батып үлмәсәм. Нинди көчле лирика. Мондый мәгънәсез шигырьне сез кайдан казып чыгардыгыз? Үзегез язмагансыздыр бит. Үзем, мин сезне яратам, Гүзәл. Сез бу сүзне бүтәннәрдән калышмас өчен генә әйтәсезме? Бүтәннәрдән? Салават, мине гафу итегез, зинһар. Мин сезне җәберсетергә теләмим, юк. Сау булыгыз. Дуслар, игътибар! Сезгә капитан ролендагы беренче ясалма интеллект булган капитан Даян мөрәҗәгать итә. Бүген мин карабыбыз бортында булган барыгызны да сәламлыйм. Менә безгә туган бишегебез Җир планетасын калдырып китәргә вакыт җитте. Безнең миссия яшәү өчен яраклы булган яңа планеталар ачу. Тормыш галәмдә дәвам итәргә тиеш. Мин миссиябызны уңышлы үтәп чыгу теләкләремне җиткерәм. Очрашканга кадәр. Гүзәл карале. Без бит чит планета тормышын таптык. Салават, бу мөһим моментны без җиргә хәбәр итәргә тиеш. Метеор. Мин комета. Без әле генә Җир планетасында бөтен фәнне үзгәртә торган ачыш ясадык. Әгәр сез безне ишетәсез икән, җавап бирегез. Метеор. Мин комета. 2 тәүлек элек без метеорит штормы астына эләктек. Метеор, безгә эвакуация кирәк. Метеор. Мин комета. Гүзәл, мин капитан Даяннан хәбәр алдым. Яңалыклар начар. Салават, нәрсә булды? Безнең команда метеорит штормы астына эләккән. Җирдән коткару карабы 5 елдан соң гына киләчәк. Безгә монда көтергә буйрык бирелде. Салават, мин берни дә аңламыйм. Гүзәл, син борчылма, аңларга тырыш. Хәзер тынычланырга һәм яңа чын барлыкны кабул итәргә кирәк. Син монда яңа тормыш башларга әзерме? Монда икәүләп. Салават, мин аптырашта, безнең белән нәрсә булыр? Барысы да әйбәт булачак, Гүзәл. Капитан Даян биредә һава булуын тикшергән. Монда һава бар, Гүзәл. Һава.